Алейкум ассалам, ва баракату. В своем кругу. Яшь татарлар, яшь татар егетләребез дә аралашып утыралар монда, әлхәмдүлилләһ. Аралашалар бер-берсе белән. Сөйләшәләр. Машалла, монда кардәшләребез, әлхәмдүлилләһ, шашлыкларны менә. Сикка утыртып. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән беренче көннән, әле хәтта бает көне башланганчы эшли башладык инде. Тәртип ясый башладык, организационный мероприятиеләр ясадык. Үзебезгә һәдәфләр куйдык, максатлар куйдык шундый организациядә. Беренче көннән үк бергәләп, бергә бөтен диаспора, төрле халыклардан да безнең татар гына түгел, Безнең кардәшләр башкортлар да бар, безнең арабызда таҗик та бар, кырым татарлары да бар, башкалар да. Шул бергәләп эшләдек. Беренче көнне үткәрдек бергәләп, икенче көнне үткәрдек. Хәзер менә өченче көндә завершающий этап дип атарга була инде иншалла. Ял итәргә җыелыштык. Менә бергә кемдер әзерләде шашлыкларны, мариновать итте дип әйтәбез. Кемдер кыздыра, кемдер утырта, кемдер алып килә. Һәрберсе эшли. Кемдер уйныймы? Юк, алар, алар кемдер эшләде дә уйный. Ягъни уйнап ятмый. Һәрберсе. Кемдер эшли, китеп бара, ял итә, башкасы алына. Монда беркем дә бер-берсе өстенә салынмый. Әһә, ул эшләсен, ул гына алып барсын. Ә минем эшем юк, анарга кагылышым юк түгел. Һәрберсе эшли. Һәм дә без күрдек, бәрәкәтнең бердән-бер эшләп эшләгән аркасында, бердәмлек булган аркасында. Безнең кызганычка каршы өммәтебездә шундый нәрсә таралган, ул да булса мөселманнар арасында да, намаз укучылар арасында да. Ул да булса, әй, алар эшли бит. Әй, алар бит һиҗрәт кыла, әй, алар җиһад кыла бит. Әй, алар садака бирә бит. Алар эшләсен, все, мин миңа өстемдә юк дип. Юк. Әгәр дә шулай дип уйласак, безнең эшебез алга бармаячак. Һәм, һәм дә син үзең э, кыямәт көненә килгәч, синең э, ниеңдә гамәл булмаячак, әйме? Гамәл булмаячак. Кемнәр беренче булды, әйтә бит Аллаһ Тәгалә, бер-берсеннән дә узып-узып эшләүчеләр дип әйтә. Бер-берсен узып-узып эшләүчеләр ди. Шулар кебек булырга кирәк. Кемдер яхшы гамәл кыла, Абу Бакр белән Умар арасында кебек. Абу Бакр, ә, Умар күрә иде Абу Бакрның яхшы гамәлләр кылганын. Мин дә күбрәк кылам ди. Карый Абу Бакр күбрәк кылды. Шуннан соң Көннәрдән бер көнне әйтте, Я Абу Бакр, ди, үзеңнән соң, ди, кешеләрне арыттың син, ди. Беркем дә синең кебек эшли алмаячак, ди. Беркем дә кыла алмый да. Әй, беркем дә кыла алмый шуның кебек эшләрне. Шуңа күрә, все, арыдык без синең артыңнан куа-куа, ди. Артыңнан куа-куа арыдык. Нәрсә? Акча, мал туплаудамы? Юк, юк. Алай булса, Изге, изге гамәлләр кыла. Әйе, изге гамәлләр кылуда арыганнар. Бүгенге өммәтебез шулай караса, изге гамәлләр кылыйк. Динебез өчен тырышыйк, халкыбыз өчен тырышыйк дип, бөтен дөньялыктагы эшләрне бер-беребезгә җиңеләйтсәк, ул очракта, иншалла, алга китеш булачак. Һәм ахирәттә, иншалла, биизнилләһ, һәм ахирәттә җәннәтен күрәчәкләр кешеләр. Һәм менә бу кечкенә генә безнең диаспораның мисалында берләшә алдык, әлхәмдүлилләһ, кардәшләр җыелышалар, берләшәләр, безнең белән бергә бер сафларга басалар. Һәм дә монда эшләгән вакытта бер-берсе өстенә салынмыйлар, әйткәнебезчә, бер-берсе өстенә эшне аудармыйлар. Әйдә, нәрсә эшлим дип кенә торалар, әлхәмдүлилләһ. Бу безнең инде мөселман, без беренчедән һәм дә шул ук вакытта татар халкында шулай иде инде. Гомер-гомергә татар халкы кая гына булса да эшчән иделәр. Ялкау булмадылар алар. Әлхәмдүлилләһ, монда да без шуны күрәбез. Әйткәнебезчә, гореф-гадәтләребез буенча тырышабыз яшәргә. Инде шуның мисалын күреп торасыз, Арслан хәзрәтебез үзе менә утыра. Үз ниләрен, итләрне нигезләндерә нигә. Амин, амин. Тимергә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын. Әйе, бар юк. Җәзакаллаһу хәйран, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын сезнең гамәлләрегезне. Амин, җәзакаллаһу хәйран, баракаллаһу фик. И давай, кто быстрее, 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 быстрее. О, да, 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 наш шамский тортип, шамский тортип. Татарча сөйлә. Ә сез татарча сөйләмисез бит. Машалла. Вот видишь, джазакаллах хайр, Аллаху барик. Прелесть такого способа нарезки, то что серединка остается в конце. Начинаешь кушать с конца, и самое сладкое в конце поедается. Мусора нет, альхамдулилля, остается лодочка. И можно прямо подавать, как в тарелочке его. Машалла. Ризыкларыгыз тәмле булсын. Бер сорау бар. Татарлар сорый тыштан. Мин ничек монда киләм дип. Гаиләм минем бар, балаларым бар дип шундый сорау. Теләсәң татарча, теләсәң урысча җавап кайтар. Әгәр дә кардәшләр каршы булмаган булса, без бөтен балаларны күрсәтер идек монда. Монда күп балалар, кызлар, малайлар, кайбер кардәшләрнең кулында кечкенә имезә торган балалар. Менә шул монда ничек килергә? Бөтенебез ничек килдек без? Шулай киләсең. Аллаһка тәвәккәл кыласың. Мөхаҗирләр өчен ди, мөхаҗирләр Аллаһ юлында һиҗрәт кылган кешеләр өчен без ди зур киң ризыклар ачтык ди. Шул вакытны пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләм сирасын карыйк. Пәйгамбәребезнең сирасы бит инде бер тарихи кыйссалар гына ул гына түгел ул, ә яшәр өчен. Пәйгамбәребезне карасак, Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылганда кешеләр үзләре, хатыннары, балалары күчте. Мәдинәдә куркыныч иде. Күрше тирәдәге мунафиклар, күрше тирәдәге кабиләлеләр, мушрикләр күп иде. Мәдинәгә ташландылар, инсаф куялар, әйләндереп алдылар, үтерә яздылар. Мөселманнар шуңа карамастан калдылар, яшәделәр. Һәм ахыргы чиктә Аллаһ Тәгалә зур киң ризыклар ачтылар. Шәм җирләрендә, Ирак җирләрендә, Египетта, Хурасанда, Иранда шул территорияләрдә әмирләргә әйләнделәр, вәлиләргә әйләнделәр. Байлар үсеп җитеп, Аллаһның юлында көрәшүчеләргә әйләнделәр. Алар байлар, байдылар, рәхәтләнеп яши башладылар. Ул чыгасың, авыл була белән чыга. Тамам, ул тарихи нәрсәләр. Бүген бүгенге без бездәге бу без тарихта. Мин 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 белгәнчә, бүген бүген менә бу гаид, әлхәмдулилла, оештырылды 100дән артык кешегә. Әйе. Иратлар һәм кызлар, кыз хатыннар өчен, әйме? Әйе. Әйе. Монда дөрес әйтәсең, рәхмәт искә төшергән өчен, Аллаһ разый булсын. Монда йөзләп кардәш, кардәшләр, хатыннары, малайлары, кызлары. Балалары. Әлхәмдүлилләһ. Кайбер кардәш килә алмады. Кайбер кардәшләр рибатта, кайбер кардәшләр эшләре бар, шуңа күрә килә алмадылар. Капы төнделәр. Ләкин әлхәмдүлилләһ, монда балалар белән тавыш ишетәсез. Ишетәсез, монда каядыр әллә фонограмма куелган нәрсә түгел, өстәлгән нәрсә түгел. Балалар уйныйлар, көләләр, яшиләр. Әй, тавышламагыз анда! Алар юлында һиҗрәт кыласың, гаилә белән дә, гаиләсезме? Әйбер кайбер кардәшләр үзләр күчтеләр, һиҗрәт кылдылар. Гаиләсе юк иде. Монда өйләнделәр, балалар бар килде. Ә кайбер кардәшләр гаиләләр белән күчте. Дүртәр, бишәр, алтышар бала белән. Яшиләр, ашыйбыз, эчәбез. Тормышыбыз бар, тыныч урыннар бар гаиләләребез өчен. Без үзебезнең гаиләне үзебез саклыйбыз. Гаиләләребезне үзебез саклыйбыз. Ниндидер кяферләр түгел, ниндидер монафиклар түгел. Һәм дә кяферләрдә нинди сок бар, нинди алар аларны якласыннар. Төнге 12-дә килеп, гаиләңне алып китәргә мөмкиннәр, үзеңне кыйнап китәргә мөмкиннәр. Бер нәрсә эшли алмыйсың. Ә монда, әлхәмдүлилләһ, андый нәрсәне эшли алмый кяфер. Ирен үтерергә кирәк. Шуннан соң гына гаиләсе барып җитә. Ә тегендә мөслимәләргә киемнәрен салдыра башласалар да берничә алмыйлар. Үтерә башласалар да берничә алмыйлар. Монда, әлхәмдүлилләһ, кардәшләр бар, көрәшәләр, гаиләләрен саклыйлар. Әлхәмдүлилләһ, без Пәйгамбәребез вакытында ни өчен искә төшергән сираны без пәйгамбәребез вакытында кебек яшәргә тырышабыз. Һәм әлхәмдүлилләһ, безнең әкренләп килеп чыга. Һәм шул сәбәпле генә без өммәтебезне күтәреп, өммәтебезне җиңүгә алып бара алачакбыз иншаллаһ. Җәзакумуллаһ хәйран. Алла разый булсын.